Сәлам, дуслар! Менә мин Балык Бистәсе районы Балыклы Чүкәй авылында. Аңлаганыгызча, Исемдә җисеме проектының бу чыгарылышы нәкъ менә шушы авылга багышланган булачак. Менә Балыклы Чүкәй авылының китапханәсенә кердем. Монда Индира апа бөтен тарихны беләм дие. Сөйлим дигән иде. Исәнмесез. Хәерле көннәр булсын. Әйе, менә бу Балыклы Чүкәй дигән авыл бик кызыклы инде менә. Әле менә кергәндә дә күрдем, бик сәер исем. Каян чыккан микән? Шул кызыксындыра инде безне. Әйе. Безнең Балыклы Чүкәй авылының барлыкка килү тарихын сөйләп узганда, 1750 нче елларга карый дип әйтергә була. Ә менә авылның исеме төрле риваятьләр бар. Менә иң беренчесе, безнең монда иң беренче Касыймулла дигән кеше килеп утырган, аны инде чүнкәйгән дигән әйбер, менә шуннан чүнкәйгән, чүкәй дигәне шуннан да килеп чыккан дип әйтәләр. Ә инде тагын икенче риваяте бар, ансы бик калын урманнар арасында ике янәшә күл булган. Шул күлдә балык бик күп булган. Аны инде әйтәләр, борынгы төрки теле белән караганда, чук кебек күп дигәннән шулай дип аңларга була. Чуктан чук дигән сүз дә бар бит инде. Әйе, әйе, әйе. Шул чук кебек, менә шул балыгы инде күп булган балыклы күлдә инде балыклы, ә инде чук кебек дигән менә чүкәй шуннан алынган булса кирәк. Әйе. Шул. Шушында риваятьләр бар. Ике риваять булды инде, әйеме? Әйе, әйе, шушы ике риваять бар дип саныйк инде. Әйе, ә бу авылдан чыккан теге билгеле кешеләр бармы соң? Бар, безнең авылдан чыккан күренекле шәхесләребез дә күп дип әйтер идем мин шушы кечкенә генә авыл өчен. Безнең драматург, язучы Сәет абый Шәкүров, алар бертуганнар, Шамил Шәкүров та ул журналист булды безнең. Аннан соң Нуретдин абый Нәҗмиев безнең Илсөяр Сафиуллина белән Кәрим Тинчурин театрында атказанган артистлар. Аннан соң безнең шушы авылыбызда яшәп иҗат итүче, әле бүгенге көндә дә исән Миннур абый Сафиуллин, шагыйрь дип әйтсәк тә була, аның инде үзенчә алты-җиде җыентыгы бар, шигырьләр җыентыгы. Һәм ниләр, галимнәр дә бар. Галимнәр Саттаров Альберт безнең профессор. Аннан соң менә Билалов Илфат белән әле алар яшьләр, Валиев Ренатлар, алар берсе тарихчы, Берсе ветврач. Әйе. Аннан соң атказанган машина төзүче бар безнең авылдан чыккан Миннеханов Илсур абыйлар. Аннан соң менә әле шушы көннәрдә генә вафат булды безнең атказанган механизаторыбыз Гарафутдинов Рәшит абый, сугыш чоры баласы иде. Менә шулай бар, Аллага шөкер. Ә монда ниндидер Русча әйткәндә инде достопримечательностьлар бармы соң берәр авылда, бу авылда берәр тарихи берәр объектмы, берәр шундый теге? Безнең үзебезчә авылыбызга гына хас шундый гореф-гадәтләр дип әйтсәк тә була, бездә Изгеләр бәйрәме уза. Изгеләр бәйрәме ел саен безнең шушы Сабантуйлардан соң икенче атнасында ук Изгеләр бәйрәме. Аның инде кыскача гына сөйләп китәсем килә. Әйе. Менә авыл халкы җыл буе үзенең нәрсәгәдер адарынган була, нәрсәнедер эшләрием, менә шушында корбан чалырыем дигән әйберне үтәп, халык сарыклар анда чалалар безнең, тавыклар бирәләр бит инде, һәм бөтен авыл халкы алып килә ярмадыр, ризык, аш пешерер өчен нәрсә кирәк, шуларны. Һәм 18 казанда Иртүк кояш чыкканчы сулар китереп, шушы 18 казанда аш пешерәләр бездә. Менә шушы бөтен авылның кунагы, бөтен кешесе кайтып, бик зур бәйрәм, бик күңелле бәйрәм була инде ул. Без аны көтеп торабыз. Һәм менә шушы Изгеләр бәйрәмен уздыргач, уздырганга күрә дә безнең авылыбыз, Аллага шөкер, хәвеф-хәтәрләр күргәне юк әле дип әйтәсебез килә. Менә халык телендә шушындый әйбер бар. Һәм безнең мәчетебез, мәчетебез дә бик борынгылардан санала. Мәчет 1897 нче елда безнең Оренбургтан милләтпәрвәр кеше Хөсәен, Хөсәен ул салдырган ни, мәчет. Әйе. Ул мәчетнең тарихы күп, сөйләсәң инде күп, берничә тапкыр ут янгынга да дучар булды. Бик күп алышынган ниләребез, муллаларыбыз инде. Әйе. Алар да бүгенге көндә дә менә Аллага шөкер, йөреп торалар, җомга намазларына да, гает Мәчет эшли инде. Эшли, Аллага шөкер, эшли бүгенге Ну, шул көндә дә. теге 1897 елгы типтамы соң ул или яңартылганмы инде ул хәзер? Яңартылган, яңартылган, эчләре дә яңартылган, тыштан да бик матур урында, авылыбызның уртасында. Ә бу Изгеләр бәйрәме дигәннән әйме, барыбер бер сорау калды башымда. Ул нәрсәдән гыйбарәт соң? Ул нәрсә җәмгыятькә нәрсә бирмәкче була ул шушы бәйрәм? Кешегә нәрсә өчен кирәк ул? Кешегә нәрсә өчен кирәкме? Менә без аны авыл халкы бик кирәксенәбез. Чөнки үзенә күрә туган белән туган очрашу, дус белән дус очрашу, ничектер тәртипле дә, чисталык та бар монда. Монда үзебезнең борынгы, иң борынгы ата-бабаларыбыздан калган ашны пешерү тәртипләре дә, анда яшьләр безнең катнашасылары килә хәзер, аш пешерү тәртипләренә өйрәнәселәре килә. Менә гомумән дә 18 казанда аш пешерү бик үзенә күрә бер ни бит инде. Менә шул борынгыдан калган безнең ул, ул колхозлашу чорларында ул туктатылып торган инде, ничектер. Аннан соң аның чишмәсе бар. Ә шуның чишмәсенең суын алып, җыеп куйсаң да бозылмый, бервакытта да бозылмый дигән әйберне менә үзебезнең сынаганыбыз бар. Ие, аның менә шунда пешерә торган җирдә янәшәсендә генә чишмә ага. Бик зур сулы чишмә, бик матур, караулы. Менә анда бер борынгы сандык күрдем. Нинди киемнәр монда. Бусы нәрсә соң моның? Менә бу иң беренче менә шушы көмеш балдактан сөйләп китим әле. Менә көмеш көмеш балдак ның тарихы бу минем кайнанамның кайнанасы белән кайнатасы турында. Бу бу тарих. Әйе, менә ул инде, әйме? Әйе, менә менә бу Фатыйхетдин бабай дип кенә йөри әле. Ул сугышта һәлак булып калган, сугыш кырларында калган кеше, ул безнең бабай. Менә ул үзенең сөйгән яры белән кавышканда, кавышу билгесе булсын, ярәшү билгесе булсын дип шушы көмеш балдакны эшләтә. Дә һәм хатыны Сәрвиҗамалга бит инде бүләк итә. Алар аны икесе дә бик яратып киеп йөриләр һәм бабай сугыш башлангачтын Суслонгер дигән җирдә анда хәрби өйрәнүләрдә була. Әйе. Алты ай шунда була һәм әбигә барырга туры киләндә ике тапкыр очрашалар. Әйе. Әбигә биреп кайтара бабай шушы ниен, балдагын. Әби саклый. Әбинең үзенеке инде сызып бетеп, әби инде ахырда хәтере бетеп югалта. Менә шушы көмеш йөзекнең тагын тарихы башыннан ук инде менә шушы бабай, менә шушы калфаклар, әби менә шушы күлмәкләрен киеп, менә шушы шәлләрен җавып, безгә иң беренче Балыклы Чүкәй авылына кунакка килә һәм бабайның шунда менә шушы калфакка күзе төшә. Аларның иң беренче гашыйк булуның иң беренчесе менә шул, менә читекне дә әби. Ничә елгы соң? Әби 1904 нче елгы әби безнең, Сәрвиҗамал әби. Ә бу читекне инде аның әнисе аңа кигертеп җибәрә. Бик күп еллар менә бу читекнең тарихы. 19 гасыр башлары исемдә бу инде моның. Башлары гына микән әле ул? Бу бик борынгы бу. Әйе, бик борынгы. Менә шулай бик кадерләп саклыйбыз инде без аны. Шушы киемнәрне киеп килгән була инде, әйеме? Әйе, әби менә шушы киемнәрне киеп, менә үзе. Болар исән әйеме һаман да? Исән, исән, менә һаман да шулай саклыйбыз без аларны барысын да. Шушы калфакка күзе төшә, әйеме? Әйе, менә шушы калфакка күзе төшеп, бабайлар кавышуның беренче сәбәбе шул була. Әйе. Бу сандык та шул борынгы әйеме? Әйе, әйе, борынгы әби, әбинең сандыгы бу. Ә, шулаймыни? Әйе, Димәк, әбинең, бу бит әби инде сандыгы бу. Әллә кайчангы. Әйе, бик борынгы сандыклар. Тоже 19 гасыр ахырлары дисең дә була инде моны. Була, була. Менә Илшат Саматович, бу Чүкәй авыл җирлегенә ничә авыл керә? Балыклы Чүкәй авыл җирлегенә өч авыл керә. Балыклы Чүкәй үзе. Әйе. Аннан соң Искарыш авылы һәм Керәшен Каласы авылы. Анда керәшеннәр яшиме? Анда иә, керәшеннәр яши. Ул анда күп түгел инде, 88 кеше исәпләнә ул авылда. Ә бу Балыклы Чүкәйдә күпме кеше яши? Балыклы Чүкәйдә 216 кеше исәпләнә. Нормально. Халык монда нәрсә белән шөгыльләнә соң гомумән? Күпчелек халык бездә инде пенсионерлар, эшчеләргә эш бар. Бездә Бариев Раил Нәгимович дигән инвесторыбыз бар, җирләрне эшкәртә инде, күп кешеләр шунда хезмәт итә. Шулай ук Хайруллин Малик исемле абыебыз КФХ белән шөгыльләнә, крестьян-фермер хуҗалыгы белән. Аның үзенең хайваннары бар. Бер 60 башка якын. Әйе. Ул анда хезмәт итүчеләр бар инде. Бу теге күбесенчә шул авыл хуҗалыгы буенча. Күбесенчә авыл хуҗалыгы буенча, иә.